Хайырлы көн, Татарстан. Хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 7 июнь сейшәмбе. Мин Әза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да матур көн күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган? Бу турыда алдагы минутта кыскача булыр. Берләштірілген Милләтләр оешмасы 7 июнь көнен халыкара ашамлыклар куркынычсызлыгы көне дип игълан итә. Халыкара сәламәтлек саклау оешмасы күрсәткәнчә, ел сайын азык-төлек инфекцияләрдән 3 миллион кеше вафат була. Көннең максаты сәламәт һәм дөрес туклану, көндәлек яшәү рәвеше булуга юнәлтү. 2015 елдан алып Россиядә краудфандинг көнен билгеләп үтәләр. Гади тел белән әйткәндә, бу халык финанслау, халыкның ирекле рәвештә акчалата ярдәм итүне дигәнне аңлата. Интернет барлыкка килү белән проектларны тормышка ашыру өчен халыктан акча җыю гадәти һәм җиңел күренешкә әйләнде. 1632 елның 7 июнендә Тадж-Махал мавзолеена нигез салына. Император Шахҗан аны вакытсыз вафат булган сөйкле хатыны Мумтаз Махал истәлегенә багышлый. 20 ел дәвам ителгән мавзолейның төзелешендә Төркия, Самарканд, Венеция һәм башка ил архитекторлары катнаша. Татар халкының бөек шәхесләрен, замандашларыбызны киңрәк таныту максаты йөзеннән җыен Татар теле һәм мәдәнияте үсеш фонды оештырылган иде. Баштарак фонд мәдәни чаралар белән күбрәк танылган булса, бүгенге көндә без аны шәхесләребез китаплар сериясын нәшер итүче буларак беләбез. Бүген студиябызның кунагы җыен фонды президенты, Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев. Хәерле көн, исәнмесез, Разил әфәнде. Хәерле көн. Фонд 90-нчы елларда оештырылып җибәрә, һәм аның инициаторы сез буласыз, һәм инде берлектә Дамир Сиражиев белән оештырыла бу эш. Менә баштарак кыйбласы кая юнәлтелгән була, һәм ул ничек һәм ни өчен үзгәрә? Дөрес әйтәсез, чыннан да ул 90-нчы елларның башында оештырылды. Аны оештыручы иң беренче чиратта мин дип әйтмәс идем, мин Дамир Сиражиев дип әйтер идем. Ул вакытта ул Тинчурин театрының баш режиссеры иде. Ул күбрәк театр, гомумән театраль сәнгатькә игътибар итәргә теләгән иде. Аның иң зур максатларының берсе киләчәктә үзенең шәхси театрын булдыру иде. Шуңа күрә ул бик күп тамашалар оештырды. Ул хәтта стадионда, ул менә спорт стадионында, анда бит 15-20 мең кеше сыя. Шунда хиҗри буенча Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1000 еллыгы 1100 еллыгын үткәрү буенча бик зур чара үткәрде. Аннан соң Кремльдә бик зур тамашалар үткәрде. Аның белән бергә без конкурслар, җыр конкурслары, балалар җыры конкурслары үткәрдек. Гомумән күбрәк тамашаларга корылган иде, чөнки ул режиссер. Аның күңеле шуңа тарта иде. Аннан соң без чакырдык үзебезнең оешмага академик, ул вакытта ул Казан дәүләт университетының проректоры иде, академик Миркасим Госмановны. Миркасим Госмановны килгәннән соң инде без аны башкарак юнәлештә алып киттек. Дөресрәге Миркасим Госманов безгә юнәлеш бирде. Ул аны фәнни нигезгә салыйк диде. Без бит татарның бөек шәхесләре искиткеч күп, теләсә кайсы милләтне, теләсә кайсы халыкны ул менә шушы бөек шәхесләр, күренекле шәхесләр тотып тора. Әгәр дә без кайсы да булса бер халык турында сорыйбыз икән, иң беренче чиратта ул халыктан кемнәр чыккан, ул халыкның кемнәре бар, нинди бөек шәхесләре бар, шул турында әйтәбез ди. Мәсәлән, инглизләр турында әйтсәк, без Шекспир дибез, руслар турында әйтсәк, инде анда күбрәкне дә саный алабыз, Пушкинны да, Лермонтовны да, Достоевскийны, Толстойны да, һәм башкаларны. Татар халкы дигәндә без кемнәрне? Хәзер без күбрәк Тукайны атыйбыз. Билгеле Тукай бөек шәһәр, безнең бит Тукайдан башка да бөек шәхесләребез искиткеч күп булган. Кулгалидан, Сәйф Сарайлардан башлап, бүгенге көнгә кадәр күпме безнең шәхесләребез булган. Әйдәгез шуның исемлеген сөйләгез ди. Без укыган идем, 500ләп исемле булган, диме? Аннарның 100гә генә калган ул. Һәм инде менә бүгенге көндә ничә китап чыкты, ничә шәхесебезнең биографиясын таныттыгыз моннан алганда. Менә дөрес әйтәсез, беренче исемлектә безнең 500 шәхес идек. Аны Миркасим агай безгә кыскарттырды. Ул менә шушы китапта olan orada язып чыкты, кемнәрне чыгарга җыенабыз. Анда ул 113 шәхес калдырды бүгенге көндә. Ни өчен дигәндә 500-не дә 300-не дә чыгарга өлгерә алмыйбыз диде. Гомербез кыска диде. Һәм без һәр елны инде мөмкинлек, матди мөмкинлек, финанс мөмкинлегенә карап, я 3 китап, 4 китап, 5 китап, кайбер елларны 8-әр, 7-8-әр китап чыгардык. Һәм бүгенге көнгә инде без 80-нән артык, хәтта 90-га якын китап бастырып чыгардык. Бу шушы шәхесләребез сериясеннән генә. Безнең әле башка китапларыбыз да бик күп. Аларның бөтенесендә санап китсәң, инде 200-дән артып китте безнең китапларыбыз. Менә бу шәхесләребез сериясен дигәннән Россиядә бит инде бүгенге көндә 85
субъект бар, 20-дан артык милли республика бар. Шулар арасында менә мондый серияларны чыгаручы 2 генә урын бар. Ул Мәскәүдә Жизел сериясе чыга, инде күптәннән чыга, инде ул 100 елларлык чыга башлаган. Һәм бездә инде менә 30 елга якын чыгып килә Шәхесләребез сериясе. Бу китапларның бәясе юк, дөресен әйткәндә, бу минем сүзләр генә түгел. Чөнки менә кая гына барып чыксак та без үзебезнең шушы китапларыбыз белән очрашабыз. Моннан 2 ел элек кенә мин Финляндиядә булган идем. Анда татар милли үзәгенә, дини үзәгенә барып керсәм, шкафларында, киштәләрендә безнең бүтән китапларыбыз зелеп тора. Мәйтәм, ничек сез буларны укыйсызмы? Укыйбыз, чөнки буларны укымыйча бит татарның бийек шәхесләребез каян беләр идек диләр. Кая барсаң да, Казакстанга барсаң да, Үзбәкстанга барсаң да, башка республикаларга барсак та, безнең китапларны һәр вакыт сорап алалар һәм алар аның белән бик кызыксыналар. Менә әйтеп киттегез, бәясе юк дип, һәм бу бит туры мәгънәгә ия, шулай бит, моның чыннан да бәясе юк. Беренче яктан кыйммәтлелеге буенча, мәдәни яктан әйтүем иде, икенче яктан моңа бәя куелмаган, чөнки бу сатуда юк бу китаплар, бу тарату белән генә өләшелә. Без чөнки без коммерция оешмасы түгел, без сәүдә белән шөгыльләнмибез. Без китапны чыгарабыз да милли оешмаларга, мәктәпләргә, югары уку йортларына, башка оешмаларга таратабыз. Иң катлаулысы 2 нәрсә дип әйтергә мин. Беренчесе финанс та бу. Без бит дәүләт оешмасы түгел. Без дәүләттән, бюджеттан бер тиен дә акча алмыйбыз. Без спонсорларга мөрәҗәгать итәбез, Татнефтькә мөрәҗәгать итәбез, Таифка мөрәҗәгать итәбез, башка оешмаларга да, бизнесменнарга да, һәм аларның ярдәме белән безнең һәрбер китабыбыз менә дөньяга чыга, дөнья күрә. Аннары икенче иң авыр тагын бер өлеше бар, бу китапны әзерләү. Чөнки безнең бу китапларыбызга моңа кадәр чыкмаган яисә кыскартып чыгарылган, үзгәртеп чыгарылган документлар, истәлекләр топланган. Менә әгәр дә без Нәкый Сәнбәт, менә быел без Нәкый Сәнбәт китабын чыгардык. Менә бу китапны ачып карасагыз, мондагы кергән истәлекләрнең, документларның күбесе моңа кадәр чыкмаган яисә үзгәртелеп, кыскартылып чыгарылган. Һәрбер китабыбыз шулай. Менә Муса Җәлил турында китап чыгарды Рәмил Исламов туплап. Мондагы документлар гына. Монда битен бернәрсә гел документлар гына. Туган көннән башлап Муса Җәлилнең соңгы көненә кадәр һәм бүгенге көннәргә кадәр Муса Җәлил турында нинди документлар бар. Бу искиткеч кирәкле китап. Чөнки әгәр дә бүгенге кадәр инде Муса Җәлил турында бик күп язылган, романнар язылган, поэмалар язылган, шигырьләр, җырлар, әмма ләкин киләчәктә дә язылыр бит әле. Киләчәктә язылыр өчен менә бу документлардан файдаланырга мөмкин. Бу документларда чөнки шын Җәлил. Монда фантазия юк. Әдәби әсәрдә фантазия үстергән мөмкин, ә монда инде фантазия юк. Монда Җәлил нинди булган, кешеләр белән мөнәсәбәте ничек булган, аларга ничек ярдәм иткән, һәм башкалар монда һәммәсе дә бар. Менә Рәмил Исламов төзүчесе, аның доктор, фәннәр докторы, аның әйтүе буенча монда кергән документларның 57% беренче мәртәбә дөнья күрә. Без бу китапларны әзерләр алдыннан бүтән архивларда йөреп чыгабыз. Аның китапны төзүчеләр. Без башта коллектив туплыйбыз. Кем китапны әзерләячәк? Аның төзүчесе була, архивлардан, музейлардан, шәхси архивлардан, бүтән борынгы басмалардан, элекке басмалардан җыябыз, туплыйбыз да, аннар утырып, аның турында фикер алышабыз. Нәрсәне кертергә, нәрсәне кертмәскә, каян иллюстрациялар алырга, ул искиткеч катлаулы. Әмма ләкин әйткәнемчә, галимнәр ярдәме белән, фәннәр академиясе ярдәме белән без бүгенге көнгә кадәр бу эшне уңышлы башкарып чыгарабыз. Менә быел без Мәҗит Гафури, быел түгел, узган елда Мәҗит Гафурига башланган китап чыгардык. Мәҗит Гафурины без инде бөтенебез дә беләбез. Мәктәптә укыдык, әмма ләкин мәктәптә без Мәҗит Гафуриның нинди әсәрләрен укыйдык? Кызыл байрак дигән, Кара йөзләр дигән әсәрне укыйдык. Әмма ләкин Мәҗит Гафури бу әсәрләр белән шикләнмәгән. Ул аның иҗаты искиткеч бай. Хәтта Тукай аннан үрнәк алган. Тукай аны хәтта күпмедер дәрәҗәдә үзенең укытучысы санаган. Ул Тукайдан да алдарак популярлашкан булган инде безнең халкыбызда. Һәм шунысы бер үзенчәлекле, моңа кадәр Мәҗит Гафуриның иҗатын да, үзенең шәхсен дә төрле якка тарткалау булды. Бу халыкныкымы, ул теге халыкныкымы дип, Башкортстанда Мәҗит Гафури исемле театр да бар, башкалар да бар, музей да бар, бик яхшы. Чөнки ул
татар язучысы гына түгел, татар шагыйре гына түгел, ул башкорт әдәбиятына, мәдәниятына, бүгенге чор мәдәниятына, әдәбиятына нигез салучыларның берсе дә. Һәм шуның өстенә тагын бер нәрсәне әйтмеше ярамый, ул үзенең бөтен әсәрләрен бары тик туган телендә, татар телендә язган. Һәм үзенең шигырьләрендә ул мин татар дип яза. Шуңа күрә менә укыган кеше Мәҗит Гафуриның чын мәгънәсендә кайсы халык кешесе икәнен, кайсы халык шәхсе икәнен, кайсы халыкның шагыйре икәнен аңлар дип уйлыйм мин. Аннары бик тә уникаль династиялар бар татарда. Бүтән халыкларда бардырмы ул, минем очратканым юк. Ул бер нәселдән чыккан 3 композитор. Ул Яруллиннар династиясе. Заһидулла Яруллин Тукай маршын язган заманда, Тукайлар заманында ук инде ул Шәрик клубында пианиноларда уйнап, фортепианода уйнап халыкны шаккатыра торган булган. Аның улы Фәрид Яруллин, атаклы Фәрид Яруллин, Шүрәленең авторы. Оннан соң аның тагын бер улы Мирсәйд Яруллин, озак еллар буе Татарстанның композиторлар берлеге җитәкчесе булган кеше, атаклы композитор. Менә бер нәселдә чыккан 3 шәхес, 3 композитор, менә алар турында беренче мәртәбә шушында китап чыкты. Әмма без әле бу эшләребезне киләчәктә дәвам итәрбез. Менә бу китапларны бүген көндә табып булмый. Шуны истә тотып без бер нәрсә турында фикер алыштык та, бер фикергә килдек. Ул энциклопедия институты белән, Татнефть белән бу китапларны электрон вариантын интернетка куярга. Аны җир шарының теләсә кайсы төбәгеннән компьютерны ачып укырлык булсын. Менә бу нәрсә безнең укучыларыбызның санын арттырыр. Бик матур фикер, әйе. Миқасым Абый Госмановны әйтеп киттегез инде, шулай ук менә Туфан Миннуллин, Илһам Абый Шакиров, Гәрәй Рәхим төрле елларда хезмәт иткәннәр әлеге фондта. Менә бүгенге көндә сезнең редколлегия әгъзалары кемнәр, рәссамнар, менә гомумән алганда кемнәр атаклы кешеләребездән хезмәт куялар фондта. Бу серияны бастыру турында бер фикергә килгәч, фикеребез туплангач, без Миркасым Абый Госманов, Туфан Миннуллин, мин ишебез Минтимер Шәрипов улы Шәймиев янына кердек. Ул вакытта ул президент иде. Безнең дә шушындай идеябыз бар ди Миркасым агай әйтә. Минтимер Шәрипов шул хәтле күтәреп алды. Чыннан да бу битти, бу шәхесләр теләсә кайсы бөек шәхес ул милләтнең алтын баганасы. Бу искиткеч кирәкле изгеш. Мин сезгә кулдан килгән ярдәмне күрсәтермен дидек. Без аның хәйр фатихасын алдык. Һәм аның бер фикере булды, тәкъдиме булды. Сез бу серияны үзегез җыен фондлы кеше белән генә чыгармагыз. Сез монда Фәннәр академиясына таяныгыз, галимнәр белән бергә эшләгез. Шулай әйткәндә инде сезнең эшегез төплерәк тә булыр, саллырак та булыр, дәлилләрәк тә булыр. Диде һәм без аның бу әйткән сүзләрен, хәйр фатихасын бүген дә истә тотабыз. Бигрәк тә Миркасым агай үзе Фәннәр академиясының вице-президенты иде. Һәм менә бүгенге көндә дә без Фәннәр академиясының ярдәмен һәр вакыт тоеп торабыз. Миркасым агай киткәннән соң без бу китапларның, бу басмаларның фәнни редактор итеп аның урынына калган шәхес Фәннәр академиясының вице-президенты Дания Фатих кызы Заһидуллинаны чакырдык. Һәм ул безгә бик зур ярдәм күрсәтә бу китапларны чыгарганда. Чөнки без кул язманы туплаганнан соң бергә утырып, Дания Заһидуллина белән бергәләп, һәр бер җөмләсен, һәр бер мәкаләсен тикшереп чыгарабыз. Фәнни яктан да ул дөрес булсын, бернинди хилафлык килмәсен, фактик яктан да хилафлык килмәсен, анда авторлык хокуклары да саклансын. Гомумән аның мәсьәләләре искиткеч күп. Инде нинди автордан чакыру дигәннән безнең бит галимнәребез шактый күп. Безнең югары уку йортларыбыз бар. Без Фәннәр академиясе галимнәренә таянабыз. Аның институтларында эшләүче галимнәргә таянабыз, алар безгә ярдәм итә. Без Казан федераль университеты галимнәренә таянабыз. Мен шулай әйткәнемчә, без башта план төзибез, менә киләсе елга кемнәрне чыгарабыз. Һәм менә бу китапка кемне төзүче итеп чакырабыз, һәм аның янына тагын нинди кемнәрне ярдәмче итеп чакырабыз дип бер фикергә киләбез дә, шуннан соң эшне башлыйбыз. Әйе. Менә бу китаплар татарлар өчен генә булмасын иде. Разил әфәнде, булсын иде башка милләт вәкилләре өчен, башка телләргә тәрҗемә итәргә уйламыйсызмы? Бәлки менә инглиз теленә тәрҗемә итәргә исәбебез бар дигән ишеткән идем кайчандыр. Бик тә дөрес, бик тә кирәкле урында сорау бирәсез. Янында бу мәсьәләне инде Миркасым агай да заманда күтәрә башлаган иде.
Biz bu işe biraz totunduk da indi biz bir digest kitap çıkardık. 7-8 kitapны aldık da onu Rusçaga tercüme etip, kısaltılgan variantlarını tercüme etip bir kitap çıkardık. Men bugün alıp kelerge unutkanmın. Hem ondan soň mena uzgan yılgına çıkardık tagın bir mena plan boyunça biz mena bu 4 kitap çıkardık. Eli şunun üstüne aytam başka kitaplarda çıkarabız dip. Biz Burhan Şahidi degan bizning büyük şahsimiz var. O zamanında bu rayonda Kişir Aksuı avulunda tuğup üsüp, onları Kazakstanda biraz yaşap, onları Qatayga ketip, onları Qatay tilini öğrenip, bek zor galim bolup, hatta Macedonның 1 milyar jarımlı halkının devletinin en büyük şahsı jetekçisinin orunbasarı bolup işleyen kişi. Kişir Aksuı avulundan çıkıp, şunda ketip, etkenimçe Qatayның büyük jetekçilerinin birisine öğrengen kişi. Onun türüde biz Tatarça kitap çıkargan edik, bana kadar indi. Hem uzgan yılda onu tercüme etip Rusçasında çıkardık. Onları Labaşevski türünde biz Rusça kitap çıkardık. Tağın bir neçe kitap çıkardık. Ben siz Bu yönelişte şal barası hiç şeksiz bu kerek. Şimdi de bizning maksat neçe nerseydi? En birinci şeratda Tatar halkı özünün nindi şahslar varken özü bilsin. Onları özü bilen açıklanmışı, ol başka halklarga da biz onu jetkirge tiyişmiz. Endi mena ikinci etap, endi bir etapını işledik Tatarçaсын, ikinci etap Rusça, üçüncü etap mena siz aytgan İngiliz tiline de tercüme ettirge. Big heybet. Kelesi tapşırılarda sizni kütüp kalabız, яңа kitaplar bilen. Бүгінге енді міне қызғанышқа қаршы тапшырығыз ақырына якынлашты, шулай міне вақыт тез узар. Бек зор рахмат, күніңіз оңышлы болсын. İnsan sağ болғылсын. Бүгінге міне шулар, мен Эльза Ахмеджанова сіздің белән сау болашам. Һәр күнегезне бары тик матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Dostlarım, bägirlerim,